Әле яңа гына табадан төшкән китап Төрекмән халык әкияте Акмамак. Әлеге китап ике телдә чыкты безнең. Аны төрекмән теленнән татарчага, аны татар теленнән русчага тәрҗемә иттек. Китапның рәсемнәрен талантлы рәссам Светлана Ибрагимова эшләде. Ул моның өчен төрекмән халкының бөтен мәдәнияте белән танышып, кием культурасы белән танышып, аларның тарихлары белән танышып чыгарга туры килде аңа. Рәссам тарафыннан да шундый зур эш башкарылды. Китап бик кызыклы. Әлеге китап төрекмән халкының бер эпосы дип әйтергәме соң инде аны. Анда төрле темалар күтәрелә. Анда дуслык темасы да бар, анда көнчелек темасы да бар, анда мәхәббәт темасы да бар. Анда туганнарыңа булган тугрылык темасы да бар. Кем нәрсә тели, әлеге китаптан шуны таба ала. Үзенә гыйбрәт итеп, әлеге әкияттә чагылган тормышта очрый торган вакыйгаларны гыйбрәт итеп ала үзенә. Китапны укырга, алырга киңәш итәр идем.